Украинадан Татарстанға эвакуацияланган кішілер үшін Васильева шифаханасында ярминкалар вакансиясы узды. Сәлемәтләндіру үзәге базасында уақытлыша орнашу пункты ашылды. Эш берушілер арасында районның зуры предприятиялары. Мариупольдан келушілерге қойда нинди эш орыннарын тәқдим иттеләр, хәбәрчебез білішті. Схватила ее вот так. Да. Давайте Ул әйберләр җыюдан битәр, үзенең йөрәгенә иң якын җан иясен 12 яшьлек этен коткарган. Илина Захаровна ире һәм эте белән Мариупольдан Татарстанга эвакуацияланган. Голодные такие были, сидели, водички не было. Ачтырдык, хәтта суда булмады. 2 атна чамасы подвалда утырдык. Ирем салкын тидерде, куллары каралып чыкты. Подвалдан чыккач су табып эчтек. Хәзер ирен Яшелүзән табиблары хастаханәдә дәвалый. Илина Нараевская акрынлап элекке хәленә килә. Һөнәре буенча хисапчы, әмма теләсә кайсы эшкә барырга әзер. Ярминкәләр вакансиясына килгән. Это 9 предприятия города Зеленодольска. Төрле эш урыннары тәкъдим ителде. Яшелүзәндәге 9, Казандагы 1 предприятиегә. Эш урыннарыннан тыш торакта тәкъдим ителде. Вакансиялар төрле, сатучы консультанттан алып, слесарь, икмәк, күмәч пешерүчегә кадәр бар. Иң күп вакансияларны суыту җиһазлары җитештерү заводы тәкъдим итте. Тормоз системасы өчен детальләр әзерләү предприятиесе, контролерлар, слесарь, йөк төяүчеләр эзли. Я вообще сам по профессии газорезчик. Мин үзем һөнәрем буенча газ белән кисүче. Укып башка һөнәр аларга мөмкин булуын аңлыйм. Укырга, эшне башлап җибәрергә ярдәм итәләр. Уртача алганда вакансиялар буенча хезмәт хакы 25 000 сумнан башлана. Квалификация югарырак булган сайын түләү күбрәк. Специалисты высокого класса. Контролерларга 20, слесарьларга 25 000 башлап, югары разрядлы белгечләргә 80-90 000 сум түләнә. Үз эшләрен ачарга теләүчеләр дә бар. Валентина Мариупольда маникюр студиясын ачарга теләгән. Планнарын Татарстанда гамәлгә ашырырга җыена. Оборудование есть, все осталось в Мариуполе. Җиһазлары Мариупольда калды. Барысы да эш кабинеты өчен сатып алынган, әмма шулай килеп чыкты инде. Бәлки бәхетемә яңа юл ачылыр. Хәзер Васильевада Донбасстан 100 кеше яши. Һәр гаиләгә уңайлы номерлар бирелгән. Аерым санузел, телевизор, суыткыч белән. Волонтерлар әйберләр белән дә ярдәм итә. Яш гвардия активистлары Лаеш районында урнашкан Санта шифаханәсендә булдылар. Эвакуацияланган гражданнарга кием салым беренче чираттагы кирәк яракларны тапшырды. Әнәниләргә балалар бүлмәләре оештырырга ниятлиләр. Алия Галиуллина, Фируза Насырова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Яшелүзән һәм Лаеш районнары.